Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында үзәкләрне өзеп гармун авазы яңгырый. Зәй элеккеге район башлыгын искә ала. Ринат Шәйх улының вакытсыз арабыздан китүенә 14 ел тулды. Район үсешенә зур өлешен керткән. Зәйне матур төзек шәһәр итү өчен күп тырышлык куйган шәхес турында зәйлеләр күңелендә бары тик уңай хатирәләр, якты хисләр генә яши. Без инде эшләрен дәвам итүчеләр, эшләгән эшләребез республика күләмендә дә алай киң форитарлык түгел, киләчәктә дә матур итеп барлык эшләребезне зәйлеләр белән берлектә оештырабыз дип ышанып калам. 30 елга якын гомерен Зәй халкына хезмәткә багышлаган Ринат Фәрдиевне искә алырга район җитәкчелеге, предприятие оешма җитәкчеләре, җәмәгатьчелек вәкилләре җыелды. Ринат Шәйх улын искә алырга килүчеләр аның турында хатирәләр белән уртаклашып, истәлек билгесенә чәчәкләр куйдылар. Кеше китә, җире кала ди халык. 52 яшендә арабыздан киткән Ринат Фәрдиевнең гомере иң матур җирендә үзелеп тәмамланмый калган җиргә тиң булса да, үзеннән соң ул якты эз, матур хатирәләр калдырды.